Әлеге борынгы бинада музей урнашкан. Аның берилеше 1840 елда төзелгән. Соңрак аңа 2 катлы таш йорт истәп салалар. Бүген бинаның тышкы ягын ремонт барышында инде буяганнар. Бер ягында җәйге веранда төзеләчәкләр. Мы с эскизами уже разобрались. Эскизлар белән эшне тамамладык. Икенче катта ачык веранда балкон булачак. Монда чәй эчү мәҗлесләре үтәчәк. Аңа махсус баскыч алып менә. Эшләрнең берилеше эштә дә башкарылган. Икенче катта тулысынча жылыту системасы үткәрелгән. Тышкы яктан стеналарын чистартып аларны буядылар. Хәзер урамда яктан безнең веранда төзелеше бар, 2 этажлы. Без аны электрик формада эшләргә тырышабыз инде. Аннан соң тулайым тагын бүтән бинада жылыту системасы алмаштырыла. Бу бүлмәдә борынгы купец йорты урнашачак. Анда пич һәм крестьян көнкүрешеннән экспонатлар урнашачак. Biz bunda şuna göre mis koyacakbız, alabilirse terezlerini almıştırabız, ağaç terezlerge. Şulay yok, yurtta, lekvakta direkt cihazlar turgun, alarına koyacakbız. Bizim düşem biraz maturak sürtke kirtileşecek indi, iden yana bulacak, hem de ataplen sistemasını almıştırabız. Бу эшләрнең беренче этабы. Икенчесендә милли стильдә кыйма һәм капка ясаячаклар. Көрәшен сәрдәсе музей район көрәшеннәренең мәдәни үзәге булыр дип көтелә. То есть это малая жемчужина Татарстана, в этот маршрут мы уже вошли. Музей Татарстанның туристик кеше маршрутына инде керде. Әлеге маршрутны Мамадыш районы белән бергә эшләргә телибез. 12 июльдә Питрау бәйрәмендә катнашучылар башта Питрәч районы аша узып Мамадышка барырлар дип. Барлык эшләрне февраль аенда тамамларга җыеналар. Финанслау район бюджетыннан каралган.